Казанның Яңа Татар бистәсе зиратында остазларны искә алу көне билгеләп үтелде. Әлеге чара ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан мәдрәсәсе тарафыннан ел сайын үткәрелә. Зират кылу мәрәсимендә Мөршидә Җихан да катнашты. Исәннәрнең кадерен бел, үлгәннәрнең каберен бел дип каршы алган зиратта искә алу чарасы «Остазларның кадерен бел, остазларның каберен бел» дигән шигар астында 26-нчы тапкыр уза. Biz 12 җирдә туктап дуга кыла торган булабыз. Ул инде беренче кергәчтән зыялыларыбызга, галимнәребезгә, җәмәгать эшлекләренә, аларны да без искә алып дуга кылабыз. Ильяс хәзрәт Җихан фикеренчә, һәр мөселман зиратта җирләнгән шәхесләрнең каберләрен таба алырга тиеш. Иң беренче булып татар зыялылары Мир Касыйм Госманов, Туфан Миңнуллин, Хәсән Туфан рухына дуга кылынды. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Остазлар рухына дуга укучы шәкерт һәм аның ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге шулай ук Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укучы иптәшләре, имамнар, нәзарәт хезмәткәрләре искә алу көненә кадәр зиратта өмә үткәргән. Каберлекләре ялт итеп торган дин галимнәре Гарифулла Гайнуллин, Шиһабетдин Мәрҗәни, Галимҗан Баруди, Совет чорында анан соңгы дини күтәрелеш елларында хезмәт куйган Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллин, Габделхак хәзрәт Саматов рухына атап та дуга кылынды. Кайтырга тырышам, чөнки бу бик кирәкле безнең зур хәзрәтләребезнең дә зияраты, безнең шундый шәхесләрнең зияраты, алар өчен кайтып дуа кылырга һәр вакытта тырышам. Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсә җитәкчесе шәкертләре белән бергәләп биредә дәфен кылынган йөзләгән хәзрәт вә остазның каберен эзләп табып юл күрсәткеч карта ясаган. Аңа яңа исемнәр өстәлә бара. Маршрутның тамгасы сары төстәге ярымай. Ә быелдан башлап каберлекләргә QR-кодлар урнаштырыла. Килгән кеше карап, ул кем монда җирләнгәнен, дәфен кылынганын шуннан алар белә торган булалар. Бу рәвешле остазларны зиярат кылу үзе бер вәгазь булса, төп вәгазь Илә намазыннан соң яңгырады. Остазлар рухына багышлап Коръән хатим кылынды, Коръән ашы үткәрелде. Якыннарыңның каберен барлау пәйгамбәребезнең сөннәте. Ул һәрберебезнең хәленнән килә. Мөршидә Җихан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.